Нисек яшәргә безне беркем дә өйрәтмәй, кайда атларга безгә беркем дә күрһәтмәй. Безнең тормышты башкалар һич тә үзгәртмәй, тик без белгәнде хәтердән башкалар итләтмәй. Теләгән йөреңдә күрмәвең һинең гаеп, ышанма тормышка үткәнгә биреп хәер. Үзеңдән башкалар бирмәстәр һиңә җавап. Ни өсөн ятаһың бер үк һавага карап? Кыуанам был дөньяга, нимәнән миңа куркырга? Алдымда бөтә дөнья, йөгерәм уны тоторга. Артыңдан һине үргә, тик һинең теләк кәрәк барын күрергә. Тормыш калыпһыз, ә һин яңгыд уенсы, югер бейек иң текә каяны алгансы. Һинең адымды беркем дә ятып үлсәмәй, яда басканһың тик беркем дә һине әрләмәй. Һин генә хөкемсе үзеңдең тормышыңда, үз каләмең менән язмышыңды. Кыуанам был дөньяга, нимәнән миңа куркырга? Алдымда бөтә дөнья, йөгерәм уны тоторга.